Хайырлы кеш, эфирда яңғар чарылышы сіздің білен Рузель Мингалимов. Олға таба бүгінгі төп темалар хақында. Кімдір 100 мың, кімдір 1 миллион сум ақшасын юғалтқан. Yüzлеген кіші наследие компаниясынан тиешлі ақшаларын талап ете. Татарстанда яшап яңа ғасыр, ягъни ТНВ каналын қарый алмайбыз. Инде 10 көн дәвамында шәһәрдәшләр безнең кайнар элемтә телефонына шулай дип шалтыратты. Сәбәп нәрсәдә? Шәһәрдәшләр һәм белгечләр белән Ләйсән Ханова очрашты. Акчамы әллә социаль пакетмы? Пенсия фонды идарәсендә хезмәт алуга гаризалар кабул ителә. Күнегүләр ясый торган корылмаларга ут төрткәннәр. Экстрим паркта янгынны кем чыгарган? Шәһәрдәшләр зурлап Корбан бәйрәмен билгеләде. 13 төркемгә 13 чыршы. Нәниләр ярдәме белән мирас аллеясы барлыкка килде. Илдар Халиков Татарстан Республикасы премьер-министры вазифасына расланды. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына аның кандидатурасын тәкъдим итте. Илдар Халиковка 83 кеше тавыш бирде, 3 депутат тавыш бирүдән тыелып калды. Кемдер 100 мың, кемдер 1 миллион сум акчасын югалтқан. Бүген алданган кертемчеләр яңа шәһәрдә 2-18 йорт адресы буенча җыелды. Йөзләгән кеше наследие компаниясеннән тиешле акчаларын таләп итә. Урында хәбәрчебез Ләйсән Ханова булып кайтты. И вот остались ни с чем. Кемдер акчасын өйдә сакларга теләмәгән, кемдер процентлар ярдәмендә табыш алмакчы булган. Икенче берәүләр исә кара көнгә дип акча җыйган. Бүген алар үзләрен наследие компаниясе тарафыннан алданган дип исәпли. Айлар буе тиешле акчаларын ала алмаган кешеләр бүген инде пикетка әзер. Говорили, что застрахован у нас все. Московские страховая компания. Это кругом мошенники, значит, обманывают. Да, естественно, обыкновенная пирамида. Гадәти пирамида булган инде бер нәрсә дә иминиятләштерелмәгән. Апрельдә вексель вакытын бетте. Соңгы айлар өчен процентлар да түләмәделәр. Акчалата бирмибез, электронка аша күчеребез диделәр. Хәзер инде 7 ай үтте бер нәрсәсез. Свои вернуть, свои накопленные. Мне не нужны их дивиденды. Мне нужно, чтобы вернуть. Урынга хокук сакчылары да килде. Шәһәрдәшләр полиция хезмәткәренә вексельләрен, иминiyat кагазларын күрсәтте. Наследие компаниясе Чаллыда инде 5 ел тирәсе эшли. Офисы 2-18 йортында урнашкан. Тик бүген анда шәһәрдәшләрне беркем дә көтми. Сак хезмәткәре әйтүенчә, офис ябык. Кешеләр көн саен килә, офиска кермәкче булалар, тик анда ишеккә телефон гына язылган. Герасимов дигән кешенең номеры. Шалтыратып карыйлар, әмма телефон җавап бирми. Түбән Камада наследие офисы эшли ахыр, ә биредә беркем дә юк. Алдыңгы кертемчеләр сүзләренә караганда, алар инде прокуратурага да мөрәҗәгать иткән. Тик әлегә төгәл җавап бирүче дә, кешеләрнең акчаларын кайтаручы да юк. Без алга таба да бу хәлне күзәтеп барачакбыз. Ләйсән Ханова, Алексей Иванов, яңалыклар. Тагын бер суицид очрагы фаҗига узган кичтә Зяб бистәсендә булды. Бу юлы 18-нче комплекста күпкатлы йортның балконыннан 14 яшьлек Зәй кызы егылып төшә. Шаһидләр сүзләренә караганда, кыз бетон корылмалар аша үтеп 11-нче катка менә һәм сикерә. Ул шунда ук җан бирә. Вакыйга урынына килеп җиткән табиблар берничек тә ярдәм итә алмый. Вышел покурить на балконе. Балконга тәмәке тартырга чыктым. Караңгы иде, берни күренми. Бәрелгән тавыш ишеттем. Монда 3 кыз тора иде. Дуслары булгандыр инде. Алар якын килергә курыктылар. Шул вакытта полиция машинасы үтеп бара иде. Бер егет йөгереп чыгып, машинаны туктатты. Полиция килде. Ашыгыч ярдәм машинасы чакырттылар. Алар тиз килеп җитте. Табиблар карады, ул инде үлгән иде. Тикшерүчеләр хәбәр итүенчә, укучы кыз белән якыннар арасында низак туган. Кыз исерткеч эчемлекләрдә кулланган була. Тикшерү дәвам итә. Шунысы игътибарга лаек, бу атна эчендә шәһәрдә биеклектән сикерүнең 4 очрагы теркәлде. 3 кеше вафат булды. Акчамы әллә социаль пакет сойларгамы? Әлеге сорауны хәл итәр өчен бер атнадан азрак вакыт калып бара. Әгәр акча алып торучылар үзләренең фикерен үзгәртеп социаль пакетны сойлый икән, аларга пенсия фондының 32-нче мәхәлләдә урнашкан бүлекчәсенә килергә кирәк. 1 октябрьгә кадәр биредә социаль пакет хезмәтен алуга гаризалар кабул ителә. Уйлар өчен вакыт аз калып бара. Пенсия фондының 32-нче мәхәлләсендә урнашкан бүлекчәсендә кайберәүләр акча алабыз ди. Кайберәүләр киресенчә акча алудан баш тартырга килгән. Социаль пакет реестрына кергән дарулар исемлеге ел саен тулыланып үзгәреп тора. А сейчас у меня добавился диабет. Минем хәзер шикәр авыруы башланды. Хәзер акча алудан баш тартам. Чөнки йөрәк дарулары да аласым бар әле. Даруларга гына 2-3 мең сум акча китә, кесәгә суга. Бүлекчәдә шәһәрдәшләргә карар кабул итәргә табиб ярдәм итә. Күпчелек очракта
социаль пакеттан баш тартырга киңәш итмибез дип белгеч. Бүгенге көндә социаль пакет 930 сумны тәшкил итә. Шуның 716 сумы дарулар алырга, 110 сумы санаториядә дәвалануга, 103 сумы ял йортларына барып җитү өчен каралган. Кайчакта сәламәтлек аркасында санаториягә барырга ярамаган очракта өлешчә бары тик шуңардан гына баш тартырга киңәш итәләр. Бывает рецидивы, скажем так, обострение заболеваний. Кайчакта авыру көчәя, рецидив булырга мөмкин. Шәһәрдәшләр нәрсә эшләргә дә белми, даруны үз акчаларына кыйммәт бәягә сатып алырга мәҗбүр булалар. Узган ел 37 мең физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләрнең 70% акча исәбенә социаль пакеттан баш тарткан. Быел 400-гә якын кеше социаль пакетны кире кайтарган. Для нас становится это большой проблемой. Безнең өчен бу зур проблемага әйләнеп бара. Аларның гаризасы 1 гыйнвардан гамәлгә керә. Алар табиб янына киләләр дә яңа авырулар табылуына зарланалар. Кичекмәсән дарулар кирәк диләр. Әмма ничек кенә теләсәк тә табиб ул даруларны бушлай бирә алмаячак. 2016 елда акча алыргамы яки социаль пакетмы карарны 1 октябрьгә кадәр кабул итәргә кирәк. Бу фикерне ел дәвамында үзгәртергә ярамый. Әгәр карар еллар дәвамында үзгәрми икән, пенсия фондына килеп йөрү таләп ителми. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Татарстанда яшәп, татарча тапшырулар карый алмыйбыз. Безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына соңгы 10 көндә шулай дип йөзләрчә кеше шалтыратты. Шәһәрдәшләр 14 сентябрьдән бирле Татарстан яңа гасыр, ягъни ТНВ каналын караудан мәхрүм. Теманы хәбәрчебез Лейсан Ханов дәвам итә. Менә шушы күрсәтә. Менә шушы күрсәтә. Монда да урысча, монда да. 25-21 йортында яшәүче Анна Мансурованың телевизорында яңа гасыр каналы күрсәтми. Сойлылар үтте, икенче көнне канал югалды дип борчыла ул. Моңа кадәр ярыйсы, төрле чагы булды, но безне күрсәтте моңа кадәр. Хәзер менә 14 числадан гел күрсәтми. Нишләп күрсәтмей, без Казанны карарга тилмереп ятабыз. Яңа гасыр каналы күрсәтмә проблемасы 1.25 комплекста гына түгел. 59 комплекста яшәүчеләр дә Казан каналын караудан мәхрүм. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда, алар ай сайын гомуми антенна өчен 70 сум түләп бара. Тик хәзер ТНВны карау өчен алардан өстәмә акча сорыйлар. МТСка мөрәҗәгать иттем Казанга. МТСта әйттеләр, башта үзегез киләгез диделәр. Икенче тапкыр звонить иткәчтен түләүле акча түләп карагыз. 20 канал, ул 23-се диделәр. Выбор нәтиҗәләрендә 14 сентябрьдән бирле карый алганыбыз юк. Безнең өчен самый кирәкле канал ул ТНВ. Бүтәннәрен дә карыйбыз, но ТНВ инде безнең өчен кислород. Чит илдә яшәмибез, СШАда түгел, Ульяновск областында түгел, без торабыз Татарстанда, Чаллы шәһәре. Җаваплы түрәләрдән төгәл җавап ишетә алмаган шәһәрдәшләр журналистлардан ярдәм эзли. Инде 10 көн дәвамында безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына йөзләгән шәһәрдәш шалтыратты. Яңа гасыр каналында әлегә рәсми аңлатма биргә ашыкмыйлар. Канал хезмәткәрләре әйтүенчә, алар проблема турында белә һәм аның якын арада хәл ителәчәгенә өметләнә. Бу хәл бер чаллыда гына түгел, бөтен Татарстан буенча күзәтелә. Кеше закон нигезендә 20 бушлай каналга хукуклы. Гомуми антеннага шәһәр хуҗа, аңа башта ТВТ операторы хезмәт күрсәтте. Аннары бу компанияга алмашка МТС килде. Мериянең мәгълүмати технологияләре үзәгендә әйтүләренчә, шәһәрдәшләрнең 90% операторларга бушлай каналларны карау өчен акча түли. То есть, если вдруг какой-то общеобязательный канал пропадает... Әгәр гомум кабул ителгән каналлар күрсәтми башлый икән, бу элемтә турындагы законны бозу дигән сүз. Бу очракта Роскомнадзор оешмасына гариза язарга кирәк. Минем белүемчә, гомуми антенна эшли икән, анда барлык кирәкле сигналлар да кабул ителә һәм каналлар да күрсәтергә тиеш. Роскомнадзор идарәсенең Чаллы бүлегендә безгә ТНВ каналы күрсәтмәү турында 15ләп гариза кабул ителүен әйттеләр. В последнее время поступают многочисленные жалобы. Соңгы вакытта ТНВ каналы күрсәтмәүдән зарланып, бик күп кеше мөрәҗәгать итә. Барлык хәбәрләр дә тикшерелә, анализ ясала. Нәтиҗәләр 2 атна эчендә билгеле булачак. Ә инде гаризаларны Роскомнадзор сайтында, дәүләт порталында яки 58-90-78 телефоны буенча шалтыратып җиткергә була. Роскомнадзор бүлеге телефоннарын экраннарыгызда күрәсез. МТС компаниясына без рәсми хат юлладык. Белгечләр закон нигезендә 1 ай эчендә җавап бирергә тиеш. Лейсан Ханова, Алексей Иванов, яңалыклар. Чаллы ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Шәһәрдәшләр бурычлы яши. Чаллы халкының 50% 2014 ел өчен салым түләмәгән. Узган елның шушы чоры белән чагыштырганда түләүләр 20%-ка кимегән. Салым инспекциясендә моны өлешчә илдәге икътисади вазгыять белән бәйлиләр. Чаллыда барлыгы 183 мең салым түләүче исәпләнә.
Оларның койбірлері тошламаларға ие. Негізде олар бірінші һәм екінші түркім инвалидлар. Солымларны закон негізінде 1 октябрьға қадар төлеу сұралар. Күннер жылытса да қышқа киім әзірлерге міне деген вақыт. Сатушылар үшін ішінің қызған вақыты. Туннар қиммет, шуңада сатып алушылар қышқы үз киімні алуға жауаплы қарай. Тун сатып алғанда нәрсеге ихтибар етерге білгічлер кеңешін хабаршыбыз тыңлады. Uzun һәм қысқа заманша туннар шәшкі һәм мутоннан баш киемнәрнең төрләрен санап бетергесез. Күңелеңнең интели шунысын сайлап ал. Бәяләре кулай, бөтен үлчәмнәрдә бар. КамАЗ мәдәният йортында тун базары дип исемләнгән ярминкә ачылды. На нашей выставке Безнең күргәзмәдә Пятигорскидагы 5 фабриканың туннары урын алды. Аларны теккәндә бары тик яхшы материаллар гына кулланыла. Без сыйфатлы туннар һәм аларга кулай бәяләр гарантиялибез. Туннар сыйфаты өчен борчыласы юк. Пятигорский инде күптәннән Россиядагы иң алдынгы мех фабрикаларыннан исәпләнә. я уже приобретала здесь несколько лет назад шубу. Мин берничә ел элек биредә тун алган идем. Хәзер яңа төрләрен киеп карарга килдем. Инде баш кием алдым. Биредә барлык эштәгеләр өчен киемнәр бар. Шуңа күрә теләгән һәркем килә ала. Здесь очень большой выбор шуб. Монда бик әйбәт туннар, бик матур сыйфатлы, бик әйбәт дусларны да чакырачакмын. Әле һаман да күңелегезгә ошаган тун таба алмыйсызмы? Туннар ярминкәсенә ашыгыгыз. Күргәзмә 22 сентябрьдән 27 сентябрьгә кадәр эшләячәк. Күнегүләр ясый торган корылмаларга ут төрткәннәр. Экстрим паркта янгынны кем чыгарган? Шәһәрдәшләр зурлап Корбан бәйрәмен билгеләде. 13 төркемгә 13 чыршы. Нәниләр ярдәме белән Мирас аллеясы барлыкка килде. Безлимитный 4G интернет, безлимитные звонки внутри сети, безлимитные СМС, 3 безлимита за 3 рубля в день. Переверни свое представление о ценах на мобильную связь. Подключи в салонах «Летай мобильная связь» и Таттелеком 843 72. Акция действует до 15 декабря. Кто куда? А мы рыбачить. 26 сентября рыболовный клуб «Татфишер» и телерадиокомпания «Челны ТВ» приглашают на соревнования по ловле хищной рыбы «Золотые дубки-2015». Подай заявку на сайте tatfisher.ru и стань одним из участников соревнования. Тебя ждет отдых на природе, вкусные угощения, а также медали и призы для победителей. Подробности на сайте tatfisher.ru. Рыбачьте вместе с нами. Оля, а что у нас там с рекламой? Даем, как обычно. Вот в прошлом месяце на 25 тысяч разместили. Так я не понял. А что так продаж-то мало? Столько денег вкладываем, а выхлопа-то и нет. Одни убытки. Все еще даете рекламу, как обычно? По старинке? А потом удивляетесь, почему эффекта нет? А могли бы заказать видеоролик у профессионалов и транслировать его на любом телеканале. Студия производства видео и аудиорекламы «Челны ТВ». Оперативно, качественно, профессионально. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Сезнең белән эфирда Рузил Мингалимов. Бүген төнлә экстрим паркта янгын чыкты. Билгесез кешеләр 2 агач трамплинны һәм спортчылар шөгыльләнә торган 2 вышкага ут төрткән. Барлык бу корылмалар металл каркаска кадәр янып бетте. Янган корылмаларны беренче булып пенсионерлар күреп ала. Гренада паркына алар һәр иртә саен зарядка ясарга киләләр. Увидели, тут дымилась вот этот яма, остался каркас и куча пепла. Экстрим парк төнгө 2-ләрдә яна. КамАЗ футбол клубының сак хезмәткәре мәйданны карап йөргән вакытта янгынны күреп ала һәм коткаручыларны чакырта. Утны 8 минут эчендә сүндерәләр. Янган корылма каркасларын сүтәләр. Фразлар буенча хулиганнар ут төрткән. Гренада мәйданы сакланмый, видео күзәтү җыланмалары юк. Әлеге хәл төнлә булганлыктан шаһитлар да юк. Хәзерге вакытта ут төртү аркасында килеп чыккан зыян күләме исәпләнә. Әлеге вакыйга биредә үтәчәк җәйге сезон ябылуга багышланган чарага кумаучы үтмәскә тиеш ди оештыручылар. Фестиваль иртәгә 26 сентябрьгә билгеләнгән. Әмма бәйрәм программасына үзгәрешләр кертергә туры киләчәк. Янган корылмаларны төзекләндерер өчен финанслар һәм вакыт та таләп ителә. Фәрида Сабирҗанова, Рамиля Алексеева, Андрей Райчеев. Яңалыклар.
Шоллы мусульман дөньясы өчен мөһим булган бәйрәм Корбан гаетен зурлап билгеләп үтте. Шәһәрнең барлык мәчетләрендә дә иртән бәйрәм намазлары укылды. Бераз соңрак мусульманнар Сидоровка бистәсенә корбан чалырга юнәлде. Инде 5нче ел рәттән чалда малларны махсус билгеләнгән мәйданда чалалар. Биредә шулай ук намаз уку урыннары, камыр ризыклары белән чәй ичеп алу мөмкинлеге дә оештырылды. Иртәнге сәгать 6-да шәһәрдәшләр һәм кунаклар гаит вәгазенә җыелды. Мәчеттә күмәкләшеп бәйрәм намазы укылды. Барсы безнең монда йыналган мөселманнарга укыган намазлары, тоткан уразалары, укыган биргән садакалары кабул булсын. Барсы мәмләкәтебезгә инде исәнлек, саулык, уңышлар. Уңышлары бик күп булсын, бер-берсен ярасыннар һәм гел гармонияда яшасыннар. Мәчеттән соң Сидоровка бистәсендә урнашкан элеккеге ит комбинаты мәйданына юнәлделәр. Бирдә корбан чалу йоласы башкарыла. Корбан чалучылар башта ният әйтә. Кызым уртанчы кызына багышлап нәзер әйткәни корбан чалырга дип. Менә шуны үтәргә төштек. Аллага шөкер, бик әйбәт организовать иткәннәр. Бөтен җир каралган, корбан чалучылар бар, бөтен мөселманнар. Иң беренче максат инде Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтәү. Аллаһ Тәгаләгә якынаю максаты башалабыз инде. Балаларның да эшләре дә, тормышлары да менә 5 ел моннан элек улым чала башлаган иде. Тормышлары гел әйбәт якка рәтләнеп, гаиләдә тынычлык, иминлек барысы да бар, әлхәмдүлилләх, менә риза. Безнең корбан чалуның сәбәбе инде анакларның иминлегенә инде, һәрбер кешенең иминлегенә, исән саулыгына. Һәрбер кешегә бәхет, шатлык, исәнлек, саулык дип чалдык инде корбан. Анакларыбыз бик күп. Һәр барчабыз исән-сау сәламәтбез. Корбан итен 3 өлешкә бүләләр. 3тән 1-ен мохтаҗларга, 1 өлешен туганнарга, якыннарга, 1 өлешен гаиләдә калдыралар. 1 өлешен без мәдрәсәгә бирергә булдык. Акмәшин мәдрәсенә, 1 өлешен туганнарга, иптәшләргә, 1 өлешен үзебезгә. Мохтаҗлар өчен аталган итне биредә калдырырга мөмкинлек бар. Аны ДЦП авырулы балалар хосписы волонтерлары һәм Акмәчет мәдрәсәсе вәкилләре кабул итә. Мәдрәсәдә инде ул үзебезнең шәкертләрне тотуга, шуларны ашатуга һәм ел дәвамында укуларны алып барырга тотылып бара. Чөнки безнең Акмәчет мәдрәсәсе ел дәвамында монда 1000-нән артык кеше укый, шунлыктан инде ашату проблемасы да килеп туа билгеле. Оештыручылар ел сайын биредә мал чалучы кешеләр саны арта ди. Шуңа күрә мәйданны зурайту турында сүз алып барыла. Төзелеш базасы территориясендә да корбан чалуны оештыру мөмкинлеге карала. Һәр елга дирәк проблема бар, урын җитеп бетми, һәм дә инде соючылар җитеп бетми. Но әйтергә кирәк, барча кемнең теләге бар, мал сайлап алырга мөмкинлек бар. Сидоровкадагы корбан чалу мәйданына 3000 башка якын сарык китерилде. Мал асраучылар Тукай һәм күрше районнардан. Беренче күрсәтмәбез. 29-на килгән 2-дә калды. Үтәйбәт, бәяләр кыйбат түгел. Малның сыйфатын ветеринария белгечләре тикшерә. Махсус документлары булмаганнарны мәйданга кертмиләр. Корбан бәйрәме 3 көн дәвам итәчәк. Иртәгә дә кояш байганчыга кадәр ит комбинаты территориясендә корбан чалу мөмкинлеге тудырылачак. Бәйрәм вакытында шулай ук туганнар һәм якыннар белән аралашу, кунакка йөрү, дини китаплар уку хуплана. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Яңалыклар. Иртәгә чалда хәтер көне оештырыла. Шәһәр проспектлары буйлап зиратларга кадәр автобуслар җибәрелә. Алар иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр 20-30 минутлык интервал белән йөрәчәк. Һәрбер автобусларда маршрут күрсәтелгән язулар булачак. Каберлекләрне тәртипкә китерү өчен зиратларда эш кораллары, капчыклар бирү оештырыла. Бүлмәләрен җыештырдылар, тәрәзәләрен җылыттылар. Чәйгә күчтәнәчләр алып килделәр. IT-парк резидентлары картлар йортында кунакта булды. Берничә сәгать эчендә бер төркем яшьләр интернат мәйданын кыйылган яфраклардан арындырды, бүлмәләрне кышка әзерләде. Халыкара өлкәннәр уңаеннан оештырылган әлеге ярдәм бер көнлек кенә булмаячак, ди IT-парк резидентлары. Картлар йортын алар үзләренә шифлык калган. Безнең барыбызның да әбиләребез, бабайларыбыз бар. Минем дә менә иде әбекәй бар, ул зур яшьтә инде, үз вакытында ул безне караган. Хәзер менә аңа внимание күбрәк кирәк, аларга ярдәм итәргә кирәк. Менә без бүген тоже эштән шулай җыелдык та, бергә килергә булдык, ярдәм итәргә зурларга.
Бүтін ил йөгерәчәк. Иртәгә бүтін Россия күләмендә милләтләр кроссы оештырыла. Чаллыда ул Татарстан кроссы исем астында уза. Оештыручылар 40 меңләп кеше катнашыр дип фаразлый. Масса күләм стартлар Яңа шәһәрдә Яр буе паркы мәйданында, ГЭС һәм Зәп бистәсе укучылар өчен Мәдәният паркы мәйданында оештырыла. Чара иртәнге 9-да башлана. Оештыручылар көндезге 12-гә кадәр Шулман һәм Хәсән Туфан проспектларында машиналар хәрәкәтенә чикләүләр кертеләчәге хакында кисәтә. Парклар һәм скверлар йылына нәниләр дә үз өлешен кертә. Әтия әниләре һәм тәрбиячеләре ярдәме белән әлбәттә Дюмовочка балалар бакчасында Мирас аллеясы барлыкка килде. Посадили елочку, ты когда будешь расти, она тоже будет расти. Бакчада әтия әниләр ярдәме белән 9 май алдыннан ширшә агачыннан торган дан аллеясы калкып чыккан иде. Бүген менә Мирас аллеясы утыртылды. Быел парклар һәм скверлар елы уңаеннан без ата-аналар белән җыелышып, барыбыз да безнең бакчабызга бүләк ясарга уйладык, ширшәләр алып, аларны бакчага бүләк иттек. Менә утырттык һәм тәрбиячеләр көне уңаеннан аларга бүләк тә шушы булып калсын иде дип. Балалар бакчасында төрле яшьтәге балалар өчен 13 төркем эшли. Бер төркеменә инвалид балалар йөри. Әти-әниләр һәм балалар белән агач утырту бакчада традициягә әверелгән. Табигатькә сакчыл карашта тәрбияләүнең бу бер ысулы һәм ылыслы агач балаларга уңай тәэсир итә ди тәрбиячеләр. За 3 года с открытия нашего детского сада 3 ел элек ачылган бакчада әти-әниләр ярдәме белән 60 төп агач утыртылды. Ширшә, нарат, кедр, артыш, туя кебек ылыслы агачларны утыртуга үстенлек бирелде. Биредәге һәрбер агачның менә шушындый паспорты бар. Әлеге кедрга 2 яшь, аны 105-нче балалар бакчасына әти-әниләр Себердән алып кайтып утырткан. Эш беткәч уйнарга ярый. Агачлар утыртылып беткәч, балалар әти-әниләрен көзге муллыклардан эшләнгән күргәзмә белән таныштырды. Бергәләп уеннар уйнадылар. Ахырда тәрбиячеләр көне уңайыннан бәйрәм концерты булды. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар. Чаллы педагоглары башка төбәкләрдән килгән белгечләргә стажировка үткәрде. Мәгарифне үстерү буенча Максатчан федераль программа кысаларында стажировка мәйданнары бөтен ил күләмендә булдырылган. Татарстанда 10 федераль мәйданчык эшли. Аның берсе Балкыш балалар бакчасы базасында урнашкан. Берничә атна элек Бирига, Ростов, Свердловск өлкәләре Башкортстаннан педагоглар килсә, бу юлы Татарстан районнары мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләренең белгечләре тәҗрибә туплады. 26 сентябрьдә дзюдо буенча 2 турнир була. Егетләр КамАЗ призына көч сынашачак. Әлеге турнир машина төзүчеләр көненә багышлана. Өлкәнрәк дзюдочылар Татарстан йолдызлары турнирында бил алыша. Әлеге турнир илдә зур популярлыкка ия. Советлар Союзы вакытында уганда барлыгы 15 республика вәкилдә катнашкан. Ул рәсми булмаган төстә ил беренчелеге дип тә саналган. Быел катнашырга теләк белдерүчеләр 400-дән артык. Шуңа күрә оештыручылар аны Олимпийский спорт комплексыннан Боз сараена күчерергә дигән карарга килде. Турнир иртәнге сәгать 10-да башлана. Бу минутларда Арган залында машина төзүчеләр көне билгеләп үтелә. КамАЗларның һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан автоиган җитәкчелеге музыкаль бүләк әзерләде. Җырчы Дина Гарипова чыгыш ясаячак. Бәйрәмнән репортажны киләсе чыгарылышта карагыз. Сез яңалыклар чыгарылышын карадыгыз. Эфирда Рузил Мингалин булды. Киләсе очрашуларга кадәр.